Сіз тағын Биіктау түбегінің Шыршы ауылындағы Яткарханада сіз тамашашы болаrak көзетесіз. Міне Яткарханада біздің ең абыройлы бір орында ілініп тұра бишік. Бұл түрлі бишік бола. Тал бишік бола, тақта бишік бола, қабақ бишік бола. Бұл міне еме әрже бишік. Міне шалышленген ағашлары нық әлі, нық. Ondan soň менә монда теге сугылган киндер, сугылган аның аслыгы бар. Бу малайлар бишеге, бәбиләр бишеге дисәк тә ярый. Чөнки менә монда җайланмасы писиткән вакытта теге борчылмасын өчен шунда ук писитә. Дә менә монда аның ялгашы, агып төшә торган ялгашы була. Менә ул шушы теге әрҗә бишек. Менә аның иң беренче ілінген бауға силә зыңғылды. Бар түрлі бишіктер сиртмәлі бишікті деп аталар. Менә сиртмәлі құйы бола ма? Суны алалар, еме? Ауырлық білен алалар. Сиртмә, менә бұл сиртмә. Анасын бір құш бар, сиртмә құйрық. Салла, менә шылай тұрып, құйрығын сәлкетіп тұра. Ол сиртмә құйрық, яғни ұзын құйрық. Менә бұл силә. Hazır менә балаға шибен кірмәсен өчен, шибен уятмасын өчен, аны име шелтәр белән каплый торган булалар. Менә шулай итеп баланың тынычлыгын саклар өчен менә шушындый шелтәр белән әйләндереп алынган була. Бу хикмәт, менә бу бау илмәк. Илмәк менә булай итеп аякка киелә. Аякка киелә дә име баланы тирбәтергә. Үзе бәйли. Менә бәйле менә шулай әби, яки анда яшь ана бәйли, ише тукталмасын өчен бала җылый башласа, менә шулай итеп тирбәтә торган була. Менә мин хәзер ни ориентирым юк, ләкин алар бик оста. Менә мәсәлән мин хәзер булай итеп башласам бәйли алмыйм. Бәйли башласам бала тирбәтә алмыйм. Ләкин әбиләр шундый оста итеп тирбәтәләр иде, үзләре сөйләшәләр әле шундай бит. Әлләр инде ниләр шундай бит. Яңалыкларны сөйлиләр, бәйлиләр, бәбигә йокбаш бәйлиләр име. Үзләре бала җылый башласа менә шулай итеп тирбәтәләр. Бу бишектә үскән кешеләргә инде хәзер 80 яшь. 80 яшь, алар хәзер шамилада торганнардыр әле. Килеп кайтып карасалар менә. Менә шулай Бәбәйнең кыш оясы бишек турындагы безнең дәресебез тәмам. Сау булыгыз.